Alga tabi atlayбыз. Ekranlar алдына Николина авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Рәсимә Шәүкәт кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 2 бишлеле юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Равил. Улы Рәшит килене Диляра, кызы Галия кияве Радик, оныгы Амир, кодагылары Равил, Румия һәм Зөһрә котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз яраткан кешебез 1967 елның 29 сентябрендә Зур Ширкли авылында якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск шәһәрендә сатучы һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын башлап җибәрә. Дистәләгән еллар элек очрашып, без кадерлем белән матур гаиләбезне кырдык. Алтыным мине уллы да, кызлы да ясады. Татлы балаларым Рәшит һәм Галияне бүләк итте. Яраткан кешебез бер генә дә тик тормый. Айрыша бәйләргә ярата. Инде иң олы мавыгуы ул урманны сөеп, анда җиләк-җимеш, гөмбә, төрле үләннәр җыюы. Аның кунакчыл булуында бик күпләре белә. Үз кулы белән пешергән тәмле ашлары, кышкыга япкан төрле яшелчә салатлары, тузлылар, булар барысы да телеңне йотарлык. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче кадерле хатыным минем. Гомер юлларында очраштык та бер-беребезгә тугры яр булырга вәгъдәләр бирешеп кавыштык. Тормышыбызны ямьләндереп, балаларыбыз туды. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, ирне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Кадерлем син минем, бердән-берем, шатлыгым син, тормыш терәгем. Алтыным син минем, көмешем син, син бик минем язмыш биргәнем. Яшьлек үтте, инде җәйгә керәм, якыная димә күзләрем. Ышкын сипкән учак төсле һәрчак безгә җылы чәчәк күзләрең. Тормыш юлыбызда яшәү өлгесе булган әниебез. Син җирдә безнең иң газиз, якын кешебез. Син безне тудырган, күкрәк сөтен имезгән, җыр көйләп бишектә тирбәткән. Беренче елмаюыбызны күреп куанган, туган телне өйрәткән, халкыбыз моңын күңелебезгә сеңдергән. Әниебез, синең кылган изгелекләреңне санап бетерү мөмкинме соң? Без сине яратып, сиңа сокланып, синнән яшәү көче алып яшибез. Иң йомшак куллар син сөйгән куллар, иң тәмле сулар син биргән сулар, иң моңлы күзләр син баккан күзләр, иң тугры сүзләр син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Хөрмәтле Рәсимә Шәүкәтовна, якыннарыгызның теләкләренә без дә ихластан кушылабыз һәм матур җырны бары сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Yılılık hamıktaş, yine
түсләре күзләрдә, наз кушып әйтелгән сүзләрдә, йөрәкләр яратып туймаган, әле бит яшьлегем узмаган. Яшьлекнең төсләре уңмаган, хисләргә тузанда кунмаган. Яшьлекнең төсләре шул килеш, йөрәктә һаман да унсигез. Яшьлекнең төсләре уңмаган, хисләргә тузанда кунмаган. Яшьлекнең төсләре шул килеш, йөрәктә һаман да унсигез. Яшьлекнең егәре бетмәгән, тәннәрдән дәрт-дарман китмәгән. Сөенеч бәхетне тыя алмый, шатлыгы талпына сыя алмый. Яшьлекнең төсләре уңмаган, хисләргә тузанда кунмаган. Яшьлекнең төсләре шул килеш, йөрәктә һаман да унсигез. Яшьлекнең төсләре уңмаган, хисләргә тузанда кунмаган. Яшьлекнең төсләре шул килеш, йөрәктә һаман да унсигез. Яшьлекнең төсләре алланган, тормышым тагында балланган.